Assalamu alaikum muhterem milletteşler. Dünyaya sivilip yaşavşı halkımız turmuşu hem yaşayışındaki bir vakigalar bilen Tatarlar tapşırığı. Bugünkü programda şahslerde halkımızın yaratkan şairesi Flora Gizatullina. Benim yazmış ol men özümni kişi deyip de bilmeyim endi. Kişi rövüşündeki nendidir köp kişisimi şunda. Tümende Tatar tili hem edebiyatından olimpiyada uzdu. Tatar tilini men öğrenem, çünkü o benim doğan tilim. Menimçe her kişi öz doğan tilini bilirge tiyiş. Krasnoухим rayonundагы Урта Баяк авылы milli ruhnu saklап яши. Шул маякка бүтін татар авылларынан килеп, бүтін тирәктәге авылдан килеп, шунда матур итеп 1 майда җыелып, гармон уйнап, уеннар уйнап, бер-берсе белән танышып, шунда җыелышып яткан булганнар. Удмуртияда Татар кызы 2019 бәйгесенең республика финалы уза. Менимчә, бу безнең өчен үсешкә шундый көчле этәргәч. Кандыра авылындагы Хәзинә фольклор ансамбленә 5 ел. Бик тырыш кызлар, төрле репертуар җырлары бик бай эчтәлекле. Бүген Шәхесләр сәхифәсендә Татарстан Республикасының атказанган мәдәният хезмәткәре, Татарстан Язучылар берлегенең Саҗидә Сөләйманова исемендәге премиясе лауреаты шагыйрә Флора Гизатуллина. Тегүче шагыйрә, гаҗәеп катлаулы һәм шул ук вакытта кызыклы иҗатка бай язмыш иясе. Ул шигъри поэмалар авторы, тарихи, катлаулы, уйландыра торган әсәрләр яза. Авыр, сикәлтәле язмыш юлы аның поэзиясына шундый тирән моң салганмы? Барысы хакында да Флора ханым үзе сөйләде. Оның язмышын ил язмышы диләр. Флора апаның башыннан узганнарын тәфсилләп сөйләсәң, зур бер тапшыруга да сыймас иде. Кино төшерергә лаек шәхес ул. Флора Сабирҗан кызы Гизатуллина 1931 елның 6 сентябрендә туа. Ознакай районы Әсәй авылында. Bütün тормышым әкият. Минем язмыш ул мен үземне кеше дип тә белмим инде. Кеше рәвешендәге ниндидер күп кешесеме шунда мен авырдык без әнием белән. Миңа 5 яшь. Әниемә менә 32 яшь. Миңа 5 яшь чакта без тиф белән авырып, бүтән кеше тиф белән авырый. Бүтән халык кырыла. Әнисе үлеп китә. 5 яшьлек Флора могҗиза белән исән кала. Мәрткә киткән кызны әтисе алып кайта. Суык, яз җитмәгән әле. Мин күземне ачканда, менә шулай итеп бурлап алып кайткан. Атта салып, пишәнгә төреп, үзе кемнәрдер нәрсәдер алып килгәндер инде өстенә 11 чакрым авыллар арасын үтеп. Шуннан соң мин бүтән кешенең тавышын ишеттем. Ишке тавышын. Күршеләр керә мине күрергә. И балакаем, син исән калганчы, әниең исән калган булса диләр. Әнинең күмделәр инде кайтарып. Мин шулай утырам. Мендәрләргә кыстырган кие. Оннан соң үги әни тәрбиясе. Bütün туганнары шундый әйбәт ие, бу шул кадәр мехрибансыз булды. Менә ул килгән минуттан башлап сөйләсәм, әгәр дә мин күргәнемне. Флора ханым 15 яшеннән Кемерово өлкәсенә шахтага киткән кыз. Шахтага киткәнче әле фирмаларда дуңгыз карап, сыер савып, авылдан чыгып китү. Авылдан кету иң авыр, иң кызганышы әле минем 1нче тапкыр авылдан чыгып кетүем. Әйе, татарның язмышы шахта белән бәйле. Шахтага төшкән 1нче көнен Флора ханым бүгенгедәй хәтерли.
шахтага беренче көнне киендирдиләр, спецовка бирдиләр, 48-нче размер, галош 48-нче размер, минем 35 тәпи. Менә шулай итеп мин киенеп шахтага төшеп киттем, мәтәлләп төшәм. Монда тотынып төшәрлек минем кулда тала, тотынам икән мин тук, нигенә тотынам, теге кабельләргә тотынып төшәм. Тормышның ачысын татыган кыз кичкенәдән шигъри җанлы булып үсә. Җилкәсенә төшкән авырлыклар күңелендә моң тудыра. Үз язмышы кебек ачы, шул ук вакытта җырлы аның шигъри юллары. Менә шул вакытта кеше белән басарга туры килгәндә дә мин гел ялгыз урын. Мотористка булып эшлим монда. Кем булып эшләсәм дә гел бер үзем калып, гел җылап шигырь сөйләдем. Аның поэмаларында милләт язмышы. Бу Аккалфак менә шушы Сөембикәдә тәрбияләнүнең шушы татарлар турында. Аккалфак бөтен дөньяны нәйтеп татарлар кайтты. Менә сез шуларның изеннән йөрисез. Моннан тыш ул әле бик оста тегүче дә, йөзләгән кәләшкә олы юлга фатихасын биргән зат. Туфан Миңнуллин «Ай булмаса, йылдыз бар» исемле драмасында тегүче Мәдинә образын Флора Гыйззәтуллинадан яза. Укымадым тегү өчен. Техникумнар бетердем, институт бетердем дип алдарлыгым бар. Чөнки бөтенесе белә минем ничә күлмәк тегеп биргәнемне. Һәм пәлтәләрдә әле. 1 сәгатьтә бер күлмәк тегәдерим. Беренче карлыгачлар, юл башы һәм башка китаплары укучылар арасында зур популярлык казанда. Күп кенә җырлар авторы да ул. Бәхетле хатын һәм әни булырга да насыйп булды ди. Әйе, Флора ханым Гыйззәтуллина олы хөрмәткә лаек зур шәхес. Үзенә үлемнәр, миңа үгем ак юллар юрады. Әпкәмнән калган сүз талкысын яргалап чырага турады. Соңгы кат кыйыдан су ташып, мунчаның кисмәген тутырды. Кутырлы кулларын угалап, баскычта уйланып утырды. Ләйсән Хаҗиева, Татарлар, Казан. Төмән өлкәсенең мәктәп укучылары арасында татар теле һәм әдәбиятыннан олимпиада узды. Әлеге ярышта татар этно-мәдәни компонентлы 20 мәктәптән 42 укучы катнашты. Балаларның татар теленә булган карашлары һәм киләчәге хакындагы фикерләр белән безнең төмәндәге хәбәрчеләребез танышты. Татар теле һәм әдәбияты буенча олимпиадада катнашучылар тест язалар. Барысы да бик җитди. Төмән өлкәсенең татар этно-мәдәни компонентлы мәктәпләре өчен татар теле һәм әдәбияты буенча олимпиада көтеп алынган вакыйга. Бигрәк тә өлкәнең ерак районнарыннан килгән укучылар өчен. Әшир авылыннан мәсәлән катнашучылар башта сазлык аша кышкы юлдан, аннан поезд белән 2 көн буе килгәннәр. Ниһаять быел мәктәптә татар теле һәм әдәбияты буенча совет чорындагы дәреслекләрне яңартканнар. Интернет исә мәктәптә генә бар. Олимпиада алар өчен саф һава кебек ди укытучылары. Электрон почтасы аша безгә җибәрелде. Яңа китапларны быелгы уку елында яңа беренче мәртәбә алдык. Безнең библиотека хезмәткәренең хезмәте зур. Монда өлкәнең 20 мәктәбеннән 42 укучы килгән. 2 көн катнашучылар төрле биремнәр чишттеләр. Диана Бикмуллина Казан федераль университетына татар теле һәм әдәбияты укытучысы белгечлегенә керергә җыена. Дәрес тәртибе буенча бер генә сәгать кирәкле белем алу өчен бик аз ди 9-нчы сыйныф укучысы. Төмән өлкәсе мәктәпләрендә туган тел 2-нчедән алып 8-нче сыйныфка кадәр атнасына 2 тапкыр керә, 9-нчы, 10-нчы сыйныфларда фәкать бер дәрес. Татар телен белү өчен укучылар өстәмә дәресләр һәм түгәрәкләргә йөри. Өйрәнәм, чөнки ул минем туган телем. Минемчә, һәр кеше үз туган телен белергә тиеш. Мин сөйләшәм заболотный тел белән, минемке Себер теле. Мәктәптә без изучаем литературный тел. У меня тоже интересно, так как многие слова веснеге отличаются. И мәктәптә безне апа
уратат. Укучылар тест язганда, укытучылар парта артына утырды. Төрле шишләсе мәсьәләләр хакында фикер алыштылар. Бүгенге көндә бик күп төрле формалар тәкъдим ителә. Мин бүгенге үземнең чыгышымда яңа асыл итеп трансформацияләнгән дәресләрне тәкъдим иткән идем. Бу юлы трансформация итеп татар әдәбиятында мифлар һәм легендаларны алып карарга була дип күрсәткән идем. Шулай ук 9-10 классларда тарихи романнарны караган вакытта Нурихан Фахаттахның Зыгра туган уклар, Мөсәгыйть Хәбибуллинның тарихи романнарын, шулай ук безнең Индрей күле янында урнашкан археолог музейга чыгып эшләргә була дип күрсәткән. Һәм шул исторический парк ачылды бит Төмәндә, ул да бик зур тулай безгә казаныш дип табам. Туган телгә кызыксындыру көннән-көн кыенлаша, чөнки гаиләләрдә дә аралашу юк. Укытучылар исә кишләреннән килгән барсында эшли. Дәресләр экскурсияларга, сәяхәтләргә, киносеансларга, спектакльләргә әйләнә. Төмән өлкәсендә татар теле һәм әдәбияты 50 мәктәптә укытыла. Шуларның 46-сы авыл җирлегендә урнашкан. Менә безнең Төмән өлкәсендә хәзер үткәндә 54 мәктәп иде, мин монда 4нче мәртәбә жюричилегенә. Аннан алда 56 мәктәп иде, ел сайын кими бара. Быелгы елны 50 мәктәп калган дип хәбәр иттеләр менә. Аның шулай булуына сәбәп хәзер кайбер мәктәпләрне берләштерәләр һәм татар теле укытучылары кирәкми төшәләр. Без теләр идек татар теленә күбрәк әһәмият бирергә, татар халкын саклап калырга кирәк. Без үзенчәлекле, культуралы, үзенчәлекле телле халык. Олимпиадада 20 мәктәп катнаша, калган 30-ы кайда дип борчыла Төмән дәүләт университетының тюркология үзәге директоры. Хәнисә Алишины өлкә балалар бакчалары өчен кадрлар әзерләү мәсьәләсе белән таныштырды. 50 мәктәпнең янына тагы кушылсын иде 50 балалар бакчасы. Балалар бакчаларында булсын иде Татарстаннан китерелгән балалар өчен чыгарылган махсус журналлар, төрле мультиклар кирәк, төрле уеннар кирәк. Икенчедән, һәр укытучы тоеп торырга тиеш үзебезнең Казанның ярдәмен, Төмән өлкәсендәге татар иҗтимагый үзәкләренең ярдәмен, бөтен дөнья татар конгрессының ярдәмен тоеп торырга тиеш. Без үткәрәбез 21 февральдә, Алла буйырса, Төмәндә семинар. Без аны багышлыйбыз именно шул татар мәктәпләренә. Bütün 50 укытучыны җыярга теләйбез. Һәм конгресс, һәм автономиядан сорыйбыз ярдәм. Укытучыларны күрсеннәр, килсеннәр, сөйләшсеннәр. Һәм нинди чаралар без тагы күрә алабыз татар телен саклау буенча. Без аларны барысын да эшләргә тиеш. Ә моның өчен укытучы һөнәренең абруен күтәрергә кирәк. Профессор татар иҗтимагый оешмаларына һәм төбәк эшмәкәрләренә укытучыларга хезмәт хакына өстәмә түләү тәкъдиме белән чыкты. Өстәвенә Төмән өлкәсе укытучылары ел сайын бөтен Россия һәм халыкара олимпиадаларында призлы урыннар алалар. 2019 елда өлкә бу елның җиңүчеләре белән таныштырачак. Ләйсәнә Сыдырдинова, София Хайруллина, Татарлар, Төмән. Хөрмәтле тамашачылар, сез халкыбыз тормышына багышланган татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә Красноухим районындагы Урта Баяк авылы милли рухны саклап яши. Шул маякка бөтен татар авылларынан килеп, бөтен тирәктәге авылдан килеп, шунда матур итеп 1 майда җыелып, гармон уйнап, уеннар уйнап, бер-берсе белән танышып, шунда җыелышып яткан булганнар. Удмуртиядә татар кызы 2019 бәйгесенең республика финалы уза. Минемчә, бу безнең өчен үсешкә шундый көчле этәргәч. Кандыра авылындагы Хәзинә фольклор ансамбленә 5 ел. Бик тырыш кызлар, төрле репертуар, җырлары бик бай, эчтәлекле. Урта Баяк авылы Свердлов өлкәсенең Красноуфим районындагы 45 татар авылының берсе. Төрле чыганакларга караганда аңа 350 ел тирәсе. Замана шаукымнары һәм башка халыклар белән кушылу аны да читләтеп узмаган. Ләкин шуңа да карамастан милли рух сакланып калган.
Урта Баяк авылы район үзәге Красноуфим шәһәреннән 18 чакрым ераклыкта урнашкан. Архив документларында татарлар Баяк елгасы буена 17-нче гасырның 2нче яртысында Идел буеннан килеп урнашканнар дип языла. Бу якларда төзелгән борынгы мәчетләрнең Болгар атамасы белән йөртелүе шуны исбатлый. Соңрак монда башкортлар да килә. Бурычлары булу сәбәпле җирләрен Алпавыт Голубцовка саталар. Бу хакта безгә авылның хатын-кызлар советы әгъзалары сөйләде. Ул Помещик Голубцов монда бер Арыкова дигән авыл булган. Шул авылдагы татарларны үзләренә буйсындырырга булган. Аларның буйсынасылары килмәгән. Алар шулай әкренләп менә шу Бәяк авылына күчкәннәр. Шуңа безнең Бәяк авылында Казан губерниясеннән да азрак кына икенче як типтәрләр дә килеп кушылган. Безнең авыл бик матур. Бурсыктау дигән тавыбыз бар. Ул Бурсыктауга безнең сугышка кадәр ниндидер зур маяк куйган булганнар, самолетлар адашмасын дип. Бурсыктауга кадәр барып җитеп булмады, ләкин урманда булдык. Һәр көн октябрьдән апрельгә кадәр кар, яңгырга карамый скандинавча йөрү белән шөгыльләнәләр. Спортчыларның кайберләренә 70-80 яшь. Көнгә уртача 4-5 километр юл үтәләр. 30 градуста да чыгабыз. Ә мондый чакта күп йөрибез. Безнең өчен ул файдалы. Бүген Баяк җирлегенә 3 авыл керә. Югары, Урта Баяк һәм Куян. 600-дән артык кеше яши. Кызганыч, яшьләр авылдан китү ягын карый. Кайчандыр гөрләп торган урта мәктәп тә бүген башлангыч кына булып калган. Заманында монда 190 кеше укыса, бүген нибары 13 бала. Инде иң зур проблема безнең, как и бөтен илләргә кебек, эш юк. Халыкка, яшьләргә эш юк. Авылда безнең крестьянское хозяйство, шул ИП Магасумов Тансур Исмагилович, ул растениеводство белән шөгыльләнә. Бар еще тагында икенче фермерыбыз, ансы Галимов Марсель Салахутдинович. Урта Баяк авылында яшәүче Илдус Хуҗин инде күп еллар татарлар тарихын һәм бүгенгесен өйрәнү белән шөгыльләнә. Ул Татарстан журналлары, нәшриятләрендә басылган 10-тән артык повесть һәм хикәяләр авторы. 5 ел элек Илдус әфәнде Татарстан Яңа гасыр каналы оештырган сценарийлар конкурсының җиңүчесе дә була. Бүген дә яңа проектлар эшләү белән мәшгуль. 1997 елны беренче повесть чыкты, мәгәр журналда чыкты. Менә шуннан соң инде шулай беләм чыга башладылар. Буш вакытларында хатыны Сания белән Урта Баяк авылының яшь күңелләр ансамблендә шөгыльләнәләр. Гомумән, Урта Баяк халкының бер генә дә сериаллар карап, телевизор каршында утырырга вакытлары юк. Иртән алар урманда спорт белән шөгыльләнәләр, кич белән клубта, шулай ук авылда тормыш шартларын яхшыртуга да үз өлешләрен кертәләр. Өлкән яшьтәге ялгыз кешеләрне дә онытмыйлар. Йорт эшләрендә ярдәм күрсәтәләр, үзләре оештырган бәйрәм кичәләренә чакыралар. Бу ансамбль солистлары Урта Баяк татар авылының соңгы буыны булмасын иде дип кенә телисе кала. Авыл хуҗалыгы җитештергән ризыкка сорау артып, яшьләр эшне салада тапсыннар иде. Гөлия Садыкова, Альфия Габдишева, татарлар, Свердлов өлкәсе. Удмуртияда татар кызы 2019 бәйгесе финалына әзерлек бара. Республика күләм чарада 10 туташ катнашачак. Сәхнәдә аларга йөзләгән тамашачы, жюри һәм җанатарлар алдында татар кызларына хас асыл сыйфатларны ачып бирү бурычы тора. Кызлар белән тулы бер төркем осталар шөгыльләнә дип җиткерде хәбәрчеләребез. Чираттагы остаханәләрнең берсендә кызларның нәфис кулларында уклаулар биеде диялар. Чәчләр каплана, нечкә билләргә оляпкычлар бәйләнә, фотога төшәргә дә өлгерәләр. Чираттагы остаханә Ижауда татар милли ризыклары белән танылган аш-су йортында уза. Кызлар кыстыбый пешерергә өйрәнәләр. Шактый осталык һәм түземлек сораучы чәкчәк бәлеш белән чагыштырганда гади ризык. Көтелмәгән кунак килгәндә тиз генә әзерләп табынга куярга була. Бәрәге пешкән арада кызлар камыр ясарга өйрәнә. Ул йомшак, шул ук вакытта кулга да ябышмаска тиеш. Камырны бергә ясасалар, бүлгәләнгән кисәкчекләрне аерым җәеп имтихан тоталар. Түгәрәкләрнең тигез, матур килеп чыгуына жюри бәя бирә. Тамашачылар, җанатарлар сынап карап утыра. Мин киттем пешерергә.
Кызларның көннәре шушы табадай кызу декабрь башыннан алып, бәйге финалына әзерләнәләр. Хореография, вокал, татар теле, кул эшләре дәресләре. Сәбәпсез берсендә калдырга ярамый, югыйсә бәйгедән төшеп каласың. Татар кызы бәйгесенә әзерлек кайберләренең яшеренеп яткан талантларын ачкан. Без тегергә өйрәндек, ул татарский элементларны, хасита белән түбәтә икән, бик тә уста килеп чыга икән минем. Шигырьгә дә өйрәттеләр, матур итеп аны бисерлар белән укырыша итәргә. Монда да әлбәттә вкус ягыннан да минем бик тә матурлар якларым чыккан икән, белдем менә. Дәресләрне махсус әзерлекле укытучылар алып бара. Кыстыбый пешерү серләрен ашлы устасы Гөлнара Раян кызы ача. А молоко когда добавляют в пюре горячее должно быть? Горячее. Кыстыбыйны бәрәңге генә түгел, тары боткасы белән дә ясарга була. Кызлар тырыша. Жюри җитезлекләренә дә кыстыбыйларның никадәр матур килеп чыгу һәм тәменә дә бәя бирә. Ә ул финалда гомум бәягә өстәләчәк. Кыйын булмады, куркытты ул кешеләр карап торганы. Пешергәнем бар иде, мин дәванем белән авылда үсте. Ул гел безгә пешергә өйрәтә иде. Моңа кадәр бәйгедә катнашып, җиңү тожына ия булган кызлар инде оештыручылар һәм остазлар сафында. Татар кызы бәйгесенең халыкара дәрәҗәсендәгесе быел Удмуртиядә узуы зур җаваплылык өсти. Хәнде безгә икеләтә күбрәк эшләргә туры киләчәк. Ләкин минемчә бу безнең өчен үсешкә шундый көчле этәргеч. Кызлар кулыннан төшкән кыстыбыйларны авыз иткәннән соң өстәлне тамашачылар һәм җанатарлар биләде. Халыкара бәйгедә җиңү яулган Диләрә Гыйлметдинова майлау өчен канат ясарга өйрәтә. Каз канатларын Актаныштан алып килгәннәр. Все перья вот так вот надо обработать. Арада татарышлары белән кызыксынып килгән башка милләт вәкилләре дә булганга рус телендә аңлата. Никогда не делала, мне очень интересно, очень здорово, понравился. Но я еще не знаю результат какой будет, может быть не получится. Получится. И домой унесете с собой. Обязательно. Татар кызы бәйгесе республикада 8-нче ел оештырыла. Аның абруе да арта бара. Кызларга әле 2 ай тир түгәсе бар. Тырышларның нәтиҗәсе апрель башында финалда күренер. Ижаудан Фәнзилә Зиятдинова, татарлар. Башкортстанның Кандыра авылында Хәзинә фольклор ансамбленең 5 еллык юбилей кичәсе үтте. Алар иҗади чараларда, югары дәрәҗәдәге очрашуларда һәм төрле конкурсларда актив катнашалар. Коллективның җитәкчесе Земфира Әхмәдиева. Тулырак үз хәбәрчеләребез репортажында. Хәзинә ансамбле 2013 елның 19 декабрендә Кандыра авылы ветераннар советы башлангычы белән Пенсионерлар университеты программасы ярдәмендә оештырыла. Үзебезнең менә шушы 5 ел эчендә күп кенә инде авырлыклар булды. Шушы авырлыкларны үзебезчә тырыштык, аларны җыярга, эшләргә, үтәргә. 5 ел йөрим, 80 яшым тулганга карамайса бит, шушында йөреп 80 яшымны тутырдым. Кутладылар, галәмәт иттереп. Шул кадәр шатмын, шул кадәр сөенәм. Ходай тазалык бирсен барыбызга да. Күңелләре бай, талантлы апалар бер төркемгә җыелып, дәртләнеп, җырлап, биеп йөриләр. Кул эшләре белән шөгыльләнәләр, чигү, сәйлән чигәләр. Кандыра, Туймазы районы, республикабызда һәм күрше республикаларда уздырылган бихисап концертларда, фестивальләрдә, конкурсларда матур итеп чыгыш ясыйлар. Мин бу төркемдә 5 ел йөримен. Килүемә бик шатмын. Мин монда килгәчтән яшәреп тә киттем, тазарып та киттем. Тормышка ашты хыялым. Рәхмәт итеп, зур итеп рәхмәт Земфира ханыма. Аның аркасында без зур югары уңышларга ирештек. Башкалабыз Уфа шәһәрендә Туган тел телевизион программасы өлкәннәр өчен үзешчән коллективлар арасында уздырылган Мин яратам сине гомер республика конкурсы, Үзем җырлыйм, үзем уйныйм, Тылсымлы моңнар, бу җырларда күңел җылысы, Кандыра моңнары, Кызыл йолдыз һәм башка дәрәҗәле конкурс фестивальләрдә катнашалар. Мәдәниятне яраткан кешеләр күбрәк булсыннар, онытмасыннар. Өйдә ятканча лучше менә шулай бит инде бергә менә хезмәт итәргә, үзебезнең поселогыбызга, үзебезнең илебезгә диясем килә. Хәзинә төркеме кызлары белән мин инде күптәннән таныш, алар белән инде күп кенә конкурсларда да бергә очрашырга туры килде, һәм дә инде
Төрле бәйрәмнәрдә чыгыш ясаганда да бергә чыгыш ясадык. Бик тырыш кызлар, төрле репертуар җырлары бик бай, эчтәлекле. Кичәдә тәбрикләү чыгышлары җыр бию белән үрелеп барды. Киләчәктә коллективның тагын да зуррак уңышларга ирешүен телибез һәм шундый коллективлар саны артыр дип ышанып калабыз. Елена Кунафина, Татарлар, Башкортстан. Бүгенге менә шулар, хөрмәтле тамашачыларыбыз, рәхмәт сезгә. Һәр вакыттагыча сезнең белән хәбәрләшеп яшик һәм инде татарлар тапшыруын карап барырга онытмагыз. Сау булыгыз.